Мәскәүдә дусларың булмаса, аларны штабта табарсың. Очрашырбыз һәр чак без шулай. Татарлар бергә булуна. Татар идек. Әле кайчан гына бу хауларны өзеп атарлык. Инде кесәләрен капша да әйт. Татарлыгым кая? Татарым. Ничек итеп татар телен югалтмаска? Ничек итеп милләтне саклап калырга? Тел югалса, димәк, милләт тә юк дигән сүз. Тел, милләт. Бүгенге көндә әлеге сүзләрне безгә бик күп ишетергә туры килә. Ничек телне саклап калырга, ничек милләтне саклап калырга? Бу проблемалар бүгенге көндә безнең алдыбызга килеп баскан актуаль проблемаларның берсе булып тора. Ничек саклап калырга дигән сорауга җавапны һәрберебез эзли. Һәрберебез үзенчә җавап табырга тырыша. Һәм һәркем бу олы эштә үзенең өлешен кертергә омтыла. Хәерле кич, хөрмәтле карап баручы тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта менә шушы татар милләтен үстерүдә үзенең турыдан-туры зур өлешен керткән, татар телен популярлаштыруда зур өлешен керткән шәхесебез, Мәскәү татарлары һәм Төркия халыклары милли конгрессы президенты Ямалиев Рөстәм Фәйзова. Хәерле кич, исәнмесез? Иң беренче сезнең белән якыннанрак танышып китик. Безгә һәм безнең тамашачыларыбызга үзегез турында бераз сөйләп китегез. Сез кайсы яклардан тумышыгыз белән шул сорауларга җавап бирсәгез иде. Мин әти-әни Агрызский районы. Агржи районы, аны бик белмәсә дә инде Агржи районы ул теге Калмадан чыккач инде Низәгә каршы. Мин үзем тудым Низәгәдә. Үстем, мәктәпләр бетердем инде монда Нижегородскида. Менә хәзер 25 ел торамын Мәскәүдә. Шунда инде мин төзелеш белән шөгыльләнәм. 25 ел Мәскәүдә инде өйләр төзибез, складлар төзибез, менә шундый төзелеш белән. Менә инде безнең теге булган хәбәре инде без шул милләтне саклап, телне саклап, шундай әйберләр белән дә шөгыльләнәбез Мәскәүдә. Сез туган Мәскәүгә Күчеп киттек 97 елда. Алдан әйтеп үткәнемчә, сез Мәскәү татарлары һәм Төркия халыклары милли конгрессы президенты булып торасыз. Татар телен саклау һәм алдагы киләсе буыннарга җиткерү бу бит инде үзен татар дип санаган һәркемнең бурычы. Безнең татарлар дөнья күләм сибелеп яшиләр. Алар һәр җирдә бар. Шулай Мәскәүдә дә безнең 120 меңнән артык татарлар яши дип беләбез бит инде без. Шуңа күрә татар штабының Мәскәүдә ачылып, анда эшчәнлек итүе бу шушы эшнең масштабын күрсәтә бит инде. Шулай бит. Татарлар штабы ничәнче елларда эшли башлады, ничәнче елда нигез салынды һәм кем тарафыннан? Мин аны уйлап чыгармадым, мин аны ачмадым. Безнең бар инде Фикрәт Ахметҗан Штабиев. Аны безнең кеше белә, ул безнең беренче секретарь обкомы Татарстанның инде 20 ел эшләде. Менә ул 92 елны инде ачып җибәрде клуб ДЛ-16. Менә ул деловых людей 16 инде, ул бөтен Татарстаннан, Башкириядан килгән кешеләр, урыслар, татарлар инде безнең зибеләкләр, менә аларны үзенчә бергәләштереп, оештырып инде менә шундый эш алып бара башлады. Ул как-то табей бик ул зур кеше инде, аны кирендә бөтен кеше җыелды. Аның исемендә урамда бар дип әйтәбез. Аның исемендә бу урам, ул безнең урам дип, мин аны шулай итеп җыймын инде, потому что менә ул табей урам безнең урам инде. Менә значит шунда без инде шул клубта biz 97 елны оештырдык штаб татар яшьләр бүлеге. Табиев ул вакытында инде менә шулай. Без шуны яшьләр штабы жасадык та инде, анда ул чакта менә ничектер хәзер без менә татар теле турында сөйләшәбез. Ул чакта менә татар теле саклау буенча баш катрасы бер кешенең килгән ди.
Şuңan indi şunday менә ситуация булгач, без инде теге әзрәк үзебезне дәртләнеп инде, азрак без үзебезне геройлык булып инде штаб булды инде ул безнең. Ул башта безгә бик кызык килде инде штаб теге. Без бәләкәй чакта барыбыз штаб булган иде. Минем бик зур штаб кордан ясадым мин белән бакчада штаб иде. Кор астында инде. Шуннан менә штаб барлыкка килде дә инде. Менә шундый яшьләр белән без татар милләт, татар теле саклау буенча без шундай эш алып бара башладык. Безнең бар уникальный методика. Аны ул да минеке түгел. Аны Азат Шаймул Зиединов уйлап чыгарды. Монда менә без Нижнекамскидан инде бергә ул. Менә ул методика бар шундай. Ул методика бездә генә. Бүтән аны белән бер кеше кулланмый. Ул методика основана на тренинге. Без все-таки киләсе татар телен саклау буенча, киләсе безнең көннәр татарның инде милләтнең шул тренинг, внушение тренинг дибез инде. Менә без җыябыз яшьләр. Без елга үткәрәбез 100 чара. Biz чакырабыз 80, 100, 120 кеше инде менә безгә килгән. И менә шулар белән без кич буе сөйләшәбез. Нәрсә ул татар теле? Каян ул барлыкка килгән? Кайда без барабыз? Нәрсә без эшләргә тиеш? Нәрсә без уйларга тиеш? Нинди фикерләр бездә булырга тиеш? И без менә шул татар теле турында башларына, каннарына, йөрәкләренә сеңсен менә шул ответственность, җаваплылык булсын. Менә ул киләсе буыннарга сез әйткәнчә без күчергә шундый безнең фикер булсын. Без аларның иманын инде, иштәге рухларын менә миллекне кузгалтып күтәрергә дип менә шундый кич буе алар белән шундый тренинг аша инде без шундый эш алып барабыз. Математик яшьләр белән әллә Без ул эшне алып барабыз яшьләр белән. Безнең бит штаб анда күп безнең оешмалар, бизнес оешма, Гиппократ врачлар, офицерское собрание, милли каләм безнең бар, безнең күп шундый чаралар инде, бүлекләр безнең, бүлекләр, бизнес бүлекләре. Но менә шундый тренингны без алып барабыз яшьләр белән күбрәк. Менә алар бездә җыелалар, алар бездә танышалар. И алар бездә аннан соң бер нәрсә уйлап чыгаралар. Менә татар мафия дигән шундый уен бар. Менә алар хәзер 600 кеше. Алар менә һәр атнасын җыелып, шул татар мафияны уйнап инде үзара татарча тәрҗемә итеп сөйләшеп менә шундый уен бар. Безнең покатушки бар, караокега җыелар. Безнең табигатькә, походларга, биләргә җыелар, например. Безнең менә бар шундый күп менә алар бездә җыелалар, бездә танышалар, и аннан соң инде менә үзләре үзара аралаша башлайлар. Яшьләрнең күп киләләрме соң? Теләкләре бармы? Теләкләре яшьләр килә күп. Менә безнең жаңа проект, ул проектка әле 2 ел гына. Без ул проект элек тә бар иде. Безнең гел студентларны без җыядык. Безнең 20 институтта Мәскәүдә бар безнең татар шундый оешмалар инде. Ну менә отдельно чтобы менә айырып беренче, икенче курсны, особенно беренче курсны без андый эш алып бармый идек. Менә безнең бар шундый проект яшьләр якшәмбесе. Без якшәмбе көнне җыябыз яшьләр беренче курсында, или может икенче, менә шундыйларны без җыябыз. Менә алар белән шул тренинг инде татар тел турында, алар белән шундый эш алып барабыз. Дәрес формада, ул тренинг шундыйрак формада инде. Аларның теге инде түземнәре бер ярты сәгатькә тешләрен кысып, нитеп, былай итеп алар утыралар инде ярты сәгать безне тыңлап. Аннан соң инде аларның кичләре бетә, хәлләре бетә. Ondan sonra bizning tatarcha millat oshlar. Milli oshlar, xallali oshlar. Biz bütün kishlarni duo bilan boshlaymiz. Bularni endi oshatgach, bularning kayflari ko'tarilgach, biz u treningni tag'in bir 20 minut jibaramiz endi. Ansa endi bek tirnamaylar, no eng qadrlisi bunda, eng keraklisi ular o'zaro tanishadi. Үзара дуслашалар. И аннан соң инде 1-2 сәгать телефоннарын алып,
Tamaklары тук, keyifleri yakşı. Onlar rəxətlənib tatar jırları jırlayırlar. Менә ansında indi onların bir jaratıp yakşı ittirip barsa da jırlayırlar indi. Менә bizning bit Tatarстаннан татарлар күп түгел Мәскәүдә. Безнең күбрәк татарлар Сиргач, Нижегородские, Самарские, Ульяновские, Мордовские, Пензенские. Менә шуңар инде менә иң җырчылар безнең Нижегород татарлары. Иң мөһиме монда әйтеп кирәк кирәк момент аларның менә шулай бергә җыелгач татарча сөйләшүләредер. Шулай бит. Ул без алар белән кич буе көрәшәбез инде. Tatarcha söyləşəyik, tatarcha söyləşəyik. Tatarcha гына башлайык тагын бурыча итәләр. Менә монда инде алар шулай итеп танышып бездә инде менә ул, например, менә сез килдегез районнан, Минзәлә, Азнакай или же менә Сиргачтан килдегез беренче курска. Сез уйлайсыз инде, монда татарлар бармы, юкмы, кем белән мин рәхәтләнеп татарча сөйләшәйем. И сез штабка эләгәсез. Штабка birinci günlük sizin bula 100 tuz. Sizin bula advokat, юрист, медицина, экономист, нефтяниклар. Сразу sizin татарлар бит барсы да. Безне бит безгә без генетически тартылабыз без. Шунда инде siz инде икенче көнне группага килеп, дәртләнеп инде sizin 100 tuz бар. Хәзер инде 100 татар sizin Мәскәүдә бар да. Алар инде берсенә берсе шалтыратып, нитеп, син кайдан, ничек дип инде шул бар. И ondan соң уже институтларны бетергәч, эшкә кергәч, бар бер менә, допустим, медицина. Берсенә берсе эшкә керәләр, аралашалар, танышалар. Шулай инде менә без 25 ел шунда эш башкарабыз Мәскәүдә. Бу яшьләрнең менә Мәскәүгә кайтып килгән яшьләр өчен бик яхшы әйбер бит инде булып чыга. Бу бик яхшы әйбер булып чыга. Но әзрәк инде менә без аларны шул тренинг белән инде әзрәк итәбез теге менә шул татар теле менә мин аны кичкә 100-150 тапкыр әйтәм инде менә кирәк жаратыгыз. Менә бит жарату булмаса, жарату влечение менә шундый тартылык булмаса, ул беләсә булмай. Шулар аны без мәҗбүри жараттырып булмай. Только менә сүлләп, матурлыгын белдереп, җырлар җырлап, шулай итеп кирәклеген белдереп менә аны. Анда тагын кемнәр бар, шушы тренинг үткәрүчеләр алар. Безнең мин үткәрәм, и Гульнара. Безнең ике кеше үткәрә аны. Сезнең белән программаларыгыз бармы? Программалар язылуга дәрес. Менә ул дәрес безнең ул инде теге азрак теге саксофонда джаз уйныйлар бит, импровизация диләр дә. Безнең дә ул шулайрак килеп чыга. Теге сорау бирсәләр без теге икенче нитәбез. Әнгәмә менә шундый безнең кич буе менә шундый сөйләш була инде. Менә без аны күрәбез. Ой берсенең кешенең ичендә миллик зиһен, рух бик бәләкәй. Иманы диләр. Кой берсе күбрәк. Кой берсен без аның уятырга тиеш, кой берсен үстергә тиеш иманын аның. Без бит дуга укыйбыз. Без бит безнең теге религиозны барыбер без теге мусульманство, без бит шуны татар милләте. Ну ислам безнең менә Мәскәүдә икенчелек. Менә безнең һәрбер кичне килә православный татарлар. Менә татар кызлары утыра, аларның тәреләре эленеп тора, җегетләр, значит, менә шул православный татарлар ныграк жаратып, бик яхшы итеп үзара татарча сөйләшәләр. Менә нигә шулай ул? Ул әле безнең Татарстанда да шулай. Татарстанда да безнең Украин татарлары булар бит православный татарлар. Алар да күбрәк татарча сөйләшәләр, башка теге татарларга караганда. Алар ничектер менә жаратып, шәшрәтеп диләр сөйләшәләр дә. Ә менә без уңайсызланабыз. Безнең бит татар милләт бит, безнең бит теге инде, без бик ипле, без теге шундый кешеләр инде, скромный теге диләр инде русча менә. Шул менә Кавказ халыклары, Средняя Азия халыклары, алар бит үзара сөйләшәләр. Менә ничек безнең башларны үзгәртергә, милләрне үзгәртергә, уйлауларны үзгәртергә дә үзара менә автобуста, магазинда әйдәгез, хәзер чыгабыз урамга.
Barabız менә монда Сбербанк. Менә монда Сбербанк эшли татар кызлары. Менә аларга без татарча эндәшәбез, сөйләшә башлыйбыз. Алар безгә урысча әйтәләр. Китәбез икенче магазинга. Анда 2 кассир, 3 кассир татарча күренеп тора. Татарча эндәшәбез. Алар безгә урысча җавап бирә. Менә нигә шулай? Bu telini bilmegənlikdən də түгел бит инде. Niyə olsa bizdə məhəbbət yetib jetməyir özümüzün televizya qardaşlar. Bu мәхәббәт, Nədir uyalıdır bəlkə. горурлык, Баянлык килгән. зур иттереп ялума безнең менә теге менә вот бар бит Горбачев дигәндә ул надо перезагрузка дигән лады ул теге новые мышления дигән булар. Безнең менә ничек башларның шул фикерләрне үзгәртергә. Менә шуның турында без кич буе сөйләйбез. Менә сез шундый зур эш алып барасыз инде татар милләтен яшәтү өчен туайбыз. Ну, булган кадәр тырышабыз инде. Менә без хәзер безнең бит тоже дөнья замана үзгәреп тора. Менә безнең килде кем аны көтте 17-нче ел. Безнең бит татар телләре мәктәпләргә бетте, нәрсә эшләргә. И шунда менә без аны аңладык. Менә безнең методика бит кирәклеген. Хәзер менә без уйладык. Инде соңгы 3 елны без барыбыз да киттек мәктәпләргә. Менә без монда бер атнада мин 8 мәктәптә булдым. Менә бүген беренче гимназиядә булдым, кичә мин Чуваш мәктәбендә булдым. Монда Чуваш мәктәбе бар иде Нижегамскида. Значит, менә шулар белән мәктәптә мин инде тырышам шул балалар белән шул темаларны сөйләргә. Менә безнең китап чыкты булды. Шуның презентациясе без хәзер ясыйбыз инде. Безнең бит барыбер инде татарда инде ул бик нык бездә дә бар ул теге блат дигән нәрсә. Танышлык, дуслык инде. Менә шулар без Нижнекамскидан булгач, Татарстаннан мин без Наруш Татарстанга, Нижнекамскига без аны 5000 ясаган идек былтыр. Хәзер Наруш 5000 тагын өстәп, тагын ясадык та бу. Хәзер менә мәктәпләргә, җитәкчеләргә, барсы бөтен кешегә дә өләшәбез шуны. Бу китапны чыгару идеясы булган кемнеке иде ул? Бу идея безнеке инде, коллективный инде, ул яны коллективный идея да. Бу китап бөтен татар дөньясы моны бик көтте. Бу уникаль китап. Бу китап кешенең фикерен, башын, уйлауларын гел үзгәртә. Бу китапны кеше укый да, оннан соң җыри дә төннәр җыкламыйча тагын укый, дусларына бирә. Менә без таптык 100 кеше фикер иштән, фикер җөртә торган, мәгънә белән татар телен аңлый торган менә, татар милләтне белә торган шул 100 кеше язды шундый мөрәҗәгать. Ул менә бүгенге көндә, иртәгә, кичә бөтен нәрсәне без хәзер бу китапны 100 программа, 100 стратегия, 100 фикер монда, 100 кешенең без академик профессорларына алмадык. Монда бар татар шагыйрьләр 10 кеше бар. Вот. Монда бар татар теле укытучылары бар. Менә шундый без бик сайлап монда кеше алдык та, шулар безгә фикер белән ни бүлештеләр инде. Менә шулар, значит, бу китап, менә бар безнең фантастик Фиолин бар иде. Роберт Минолин. Менә соңгы мөрәҗәгатьләре язулары аларның бу китапта. Моннан соң алар менә соңгы интервью монда аларның. Да, менә икесенең дә. Монда Индус Тагиров барсы да инде менә шулар менә татар милләт турында кайгырган, уйлаган кешеләр барсы да бу китапны укырлар. Барсы да бу китапны белергә тырышырлар. Без уйлыйбыз, бу китап менә бик кирәкле, бик яхшы ул да, иштәлеге зур аның. Шуңар без уйлыйбыз, ул кеше аны бик укыр дип. Бу китапны кызыксынучылар бармы? Менә сезгә шушы китапны сорап язучылар анда чыгып сезгә? Ну, конечно, бар. Моны бөтен кеше сорый. У меня нет. Менә бүген мин бүген булдым беренче гимназиядә. Шунда 2 җегет без аларга яз көне килеп берничә китап биргән идек. Алар ул библиотекада.
Күп җирдә менә бу библиотекада бу китап уже теге искереп, тузып беткән. Аны 100 кеше укый, белгән, аңлаган кеше. Аны уже искереп, тузып беткән китапны менә бүген тоттылар да ике җегет тоттылар да монда шигырьне җатлап сөйләделәр. Менә миңа ул бик теге ни диләр бит, җөрәккә май булып жатты диләр дә. Менә шундый менә милләт турында гырланып ике шигырь анда хәзер мәктәптә ни бар, шундый теге президент дигән нәрсә, да? Сайлап. Менә анда бер җегетне, Дауд исемле, ни, значит, и вот ул дусты белән моны җатлап яскын әле. Шулай итеп, шул шигырьне җатлап сөйләп бүген бирде ул безгә икесе. Менә ул бит зур нәрсә. Сәмигуллин тоже бик кыска гына, аның фикерләре ни, булай бик яхшы булды инде. Вот Минтимер Шариповичны без алдык инде. Шулай итеп инде менә әйтеп, менә бүген булды менә бу бит инде результат. Шуңар менә моның күп тавышы чыкты. Згышталаш та бар иде. Менә бездә, например, бу Равил Файзуллин, да, ул безнең дус, Равил Файзуллин. Аның шигыре монда берәү генә. Ә безнең Булат бар, аның 7 шигырь бар. Ну безнең менә оештыручылар шулай уйладылар, что Булатның 7 шигыре булсын. Ну, Равилнеке берәү җиткән дип инде. Менә шундый ниләр күп чыкты инде монда. Күп кеше хәзер әйтә, нигә мине көтмәдең дия, нигә там тагын biz инде уйлыйбыз, тагын бу китапны тагын икенче том ясап, тагын менә хәзер бит замана үзгәрә. Хәзер 8-нче съезд булды. Съездда тоже күп сораулар күтәрелде анда. Бик анда яхшы сөйләш булды ул съездда, 8-нче съезд вакыты. Шуннан соң менә ничектер без бит замана үзгәрә, без үзгәрәбез, фикерләр үзгәрә, өметләр үзгәрә, хисләр үзгәрә. Шулай итеп менә икенче том без әле уйлап торабыз аны. Бик яхшы булыр иде ул икенче томы да чыкса. Да, аны инде менә беренчене укыган, икенчеләр барысы да көтеп алырлар бит. Моның жарты татарча, жарты урысча инде. Без шулай ясадык аны. Ну, менә шунда инде бу татар милләткә, татар дөньясына, татар, значит, бында бар җавап бөтен сорауларга. Любой сорауга. Монда бар 100 стратегия бер китапта инде. Менә хөрмәтле тамашачылар, шушы китапны алып укый аласыз. Үзегезнең борчыган сорауларыгызга җавапны шушы китапта таба алачаксыз, һич шиксез. Бүген китаплар җитмәде. Без аларны 5-шәр, 6-шар алдык да 7-8 балалар инде. Алар сөйләштеләр, менә сезгә бер китап, син укыйсың, аңар бирәсең, син укыйсың, сиңа бирәсең. И менә күпсе инде сөйләгәнчә әкияниләре барсының да укый. Менә шакылдан кулга йөртелеп укыла димәк бу китап. Да, укыла. И ул тәэсире зур аның белән. Кеше үзгәрә, башлары, уйлаулары, аларның күз нурлары кешенең үзгәрә менә китапны укыгач. Моның кеше иштә бик зур. Мәгънә зур, фикер иштәге зур монда. Бу миңа калса бик яхшы күрсәткеч инде бу китапны укуы. Шулай. Хәзерге заманда бит инде ул китап укучылар да гомумән юк дәрәҗәсендә. Ну без алай уйламайбыз, юк дип. Да, менә без җылга безнең льготный подпискалар белән килде Нижнекамскига. Без 20 кешегә татар, 20 кешегә урыс льготный подписка җатсен эшләйбез, да. Менә безнең Агрыз, Ижов, Җәләшә тирәләргә льготный подписка. Безнең гәҗит бар бер кеше укый. Менә китапханаларда бар, например, менә Актерлар газеты, да. Аны 40 мең тираж. Бар, например, гәҗит, кайбер гәҗитләрне 20 мең. Алар җитми, читән китапханада җитми. Укый кеше, барбыр укый кеше. Менә гәҗит укый, журнал укый. Ну китаплар татарча китаплар әзәя уку. Менә безнең бит уку проблема, менә һәр гимназиялар әз. Татар теле куллану әз. Татарча куллансак та без бит уйламайбыз татарча. Ничек безгә менә беренче сүзләр, кеше туа, безнең уйларга кирәк татарча. Бу татар телен саклау моннан гаиләдән киләдер инде.
bu kila гаиләдән ансы бик дөрес инде. Ну менә безнеңчә, менә безнең күп яшь гаилә. Безнең кеше, ул кеше примерно өйләнәләр штатта. Менә алар белән без сөйләшәбез инде. Алар татарча белмәсә дә, аларның балалары беренче сүзләре, уйлаулары татарча булсын ди менә. Бала туды. Менә бошлык алар белән разговорник алып инде шул интернеттан әти, әни, менә шул мәгәнә бошына сеңеп калсын ди татар сүзләре. 3 яшь менә кирәк. 1 яшь, 2 яшь, 3 яшь шул теле ачылу булсын ди татарча. Менә и уйлаулары татарча. Моңар кирәк безнең тренинг инде. Менә кеше кирәклеген аңласын аның. Жаратсын ул. Менә кирәк дип нитсен ул аның. И жаратып итсен татар телен. Икенчели ул булмай. Хәзер миңа нәрсәгә кирәк татар теле дигән фикерне алга сөрә хәзерге яшьләр. Миңа ул сорауларны бик күп бирәләр. Менә нигә миңа татар теле? Нигә миңа тарих кирәк, синең теге Марджани кашан туган, кашан икән? Менә хәл интернетта 2 кнопка басам, бөтен Марджаниның ни килеп чыга. Булгарның бөтен ни килеп чыга. Нигә мин башка торайм аның белән? Татар теле өйрәнгәнче Китай теле өйрәнәйт. Шулай? Менә шуңар ул без инде менә аны сөйләйбез. Татар теле, татар милләт. Ул гырылланып менә барбар ул бит менә әтияни. Менә аларның теләк булса, балаларын мәгәнә белән, зиһен белән үстерсәң, әтияниләрен аннан соң хөрмәтләп, тырышып инде, менә шулай итеп татар булсын ул. Татар булсын. Безнең бит татар, без бөтен яшьләргә сөйләйбез татарның хисләре, татарның менә бу мечта татарская булсын. Мечта татарский татар милләтнең бит тарихи икенчелек. Безнең бит тарих икенче, без икенче барыбыз да. И шуннан соң безнең мечта, хыял, хис татарча ул бүтән. Без наука белән, без бөтен кемнең нинди кешеләр безнең булган, нинди безнең тарих зур. Шуңа итеп безнең хыял икенчелек булырга тиеш. Без яшьләр белән шуны бүген тоже белән сөйләштек инде мәктәптә. Әмма сез Мәскәүдән Татарстанга шулай кунакка еш кайтасызмы? Ну, без еш кайтмайбыз. Минем Нижнекамскида тора әни, аңа 87 яшь. Вот, менә мин монда кайтам әни белән, значит, күрешергә, аралашырга. И без, ну, менә ВКТ, конгресс, без Казанга барабыз инде. Абылай без еш бармайбыз инде, безнең Мәскәүдә инде, менә шул Мәскәүдә авыррак, Мәскәүдә әйтәм бит, менә безнең күп татарлар, алар православие, күп татарларның исемнәре генә бар, фамилия. Күп кеше даже аңламай татар телен. И күп кеше менә ул татарча теге бар инде иштән тартылалар, безгә киләләр, җыр җырлайлар. Ну менә авыр Мәскәүдә үзара сөйләшү татарча менә бик әзин. Менә сез бүген бит түбән Кама кунакка килгәнсез, театрыбызга кунакка килгәнсез. Сез безнең театр белән ничек таныш, шушы аның тарихы бармы? Ну, монда бар тарих, минем монда бик дус бар иде. Мизәлә кешесе бер Анатолий Иванович Богатырев. Менә сезнең художественный руководитель Рустем, аның белән ул бик не яшь, ул чакта бик яшь күрсәтелде. Шунда ул Анатолий Степанович белән дус булды инде. Шунда ул мин аны ахадыма, мин комсомолда монда булдым инде. Менә шул ничек театр төзелде, ничек аның теге ул аны башлык оештырды. Менә бик яхшы шундый кешеләр кирәк. Менә шундый Рустем кебек кешеләр кирәк. Менә Рустам Нургалиевич та әйтә, без өчебез дә Рустем. Да, значит, ул әйтә, менә шул энтузиаст кешеләрдән күп нәрсә тора хәзер. Шулай. Общественник, театр руководитель, инде. Менә ул бит театрга монда кеше килә. Менә балалар килә. Алар аңлыйлар. Без бит татар теле кухняда гына сөйләшмәйбез үзара. Без барып зур итеп театрда татар теле була бит.
O bik нык тәэсир итә балаларга. Ну, театр кирәк инде монда кешеләрне ничектер теге монда чакырып, нитеп инде яләнү кирәк. Яләнеп бер нитсә инде ул аннан соң йөри башлый. Мин театрга бик күп йөрим, мин елга 50 спектакль карыйм. Минем бик дус Галина Волчек, Галина Борисовна современник белән. Шуның белән бик дус мин. Шуңа мин театрга бик кызыксынып карыйм. Без инде барыбыз да Куанып Камалыга барабыз, инде Тинчурина, башкорт театрларына барабыз. Алар барысы да безгә килеп шәй ишәләр. Менә хәзер октябрьдә килә Муша ташы сезнең. Тоже biz аны шәй ишәргә чакырабыз инде менә. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм абай, бүгенге әңгәмә өчен. Сез гомумән татар халкы өчен бик зур эш алып барасыз. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, исән булыгыз. Бик зур рәхмәт, һәм без сезне тагын да үзебездә кунакта көтеп калабыз. Килегез безнең театрыбызга, безнең спектакльләребезгә. Инде хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге әңгәмәбез шуның белән ахырына якынлашты. Без сезне үзебезнең киләсе туры эфирларыбызда да көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Исән булыгыз.